Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Казан су астында калды. Тыгылганнар иде, әлемнә трактор тора. Монда ягына берничә КАМАЗ иде. Машина йөртүчеләр нинди зыян күрә? Руслан Сыдинов шул хакта. Россиянең 40 төбәгеннән 300-дән артык авыл хуҗалыгы оешмалары. Бу игелекле һәм файдалы җыен булсын. Агроволга 2021 халыкара күргәзмәсенең 2нче көне ничек узды? Бу хакта Рания Абдрахманова. Республикада 11,000 кеше ковидка каршы вакцинаның 2нче дозасын алмаган. Мы все-таки надеемся достучаться до наших граждан, до того, чтобы они все-таки сделали прививку, это нужно. Табиблар киңәше һәм Роспотребнадзор өстәмә чикләүләр кертергә җыенамы? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Киләчәктә алар зур ярышларда уйнаячак. Кто-то вообще знает про футбол, кто-то вообще футбол никогда про него вообще не слышал. Футбол яратучы кызлар белән Илгиз Шәкүров танышып кайтты. Су астында калган урамнар, йөзеп йөрүче машиналар, батмасы өчен түбәгә үк менеп утырган кешеләр, иртән явып киткән яңгыр сәбәпле бүгін Казанны су басты. Шәһәрнең кайбер районнарында машина хәрәкәтләрен туктаттылар, вакытлыча трамвай, троллейбусларда йөрмичә торды. Автомобильләр су астында кала, аларның хуҗалары түбәгә менеп ярдәм көтә. Бистәләрендә су баскан, мәсәлән, 1 май бистәсендә яшәүчеләрнең яңгыр хәтта тавыкларын агызып алып китә. Башкаланың су астында калган урамнарын хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов гизеп кайтты. Казан бүген иртә менә шулай йөзде. Әйтерсеңләр, бу кадрлар бездә төшерелмәгән, су басу турындагы фильмнан алынган. Мәскәү, Авиатөзелеш, Яңа Савин районнары, кайбер бистәләр, шәһәр үзәге барысы да су астында кала. Көчле яңгыр шәһәр урамнарындагы транспорт хәрәкәтен туктатты. Вакытлыча трамвай, троллейбусларда йөрми, урамнар елганы хәтерләтә. Машиналар су астында, аларның хуҗалары кайчан ярдәм килер икән дип түбәгә менгән, юл уртасында сүнеп калган автомобильләр адым сайын. Беренче скоростьта барадыр, су бик күп иде. Кырдан КАМАЗ үтеп китте. Менә двигательгә су эләкте дә, гидроудар. Хәзер двигательне капитальный ремонт ясарга кирәк. Теге атнадагы клапаннарын ремень өзелеп, клапаннарны алыштырдым, 45 мең түләдем. Хәзер капитальный ремонт 170 меңгә төшәр инде. Ехал в среднем ряду, слева ехала «Газель». Сул яктан «Газель» бара иде. Ул тизлекне арттырып киткәннән соң дулкыннар барлыкка килде. Машинаның бөтен җиренә су керде. Хәзер кипкәнен көтәм. Бәлки кабыннар кузгалып китеп булмаса, эвакуатор чакыртырмын инде. Шәһәрдә явым төшемнән соң яңгыр кыйлары кабат тыгылган. Су китеп өлгерми. Махсус бригадалар аларны чистартырга иртәдән чыккан. Автомобильләрдән төшеп калган номерларга да юлыгалар. Для борьбы со стихией Су күп җыелган урыннарда 7 авария бригадасы эшләде. Алар урыннарга чыгып, яңгыр кыйларын ачты. Аларны шүп-чардан, яфраклардан, үләннәрдән чистарттылар. Хәл шәһәр яны бистәләрендә дә катлаулы. Казанның 1 май бистәсендә менә шушындый хәлләр, күпчелек йортлар су астында калган, бутыларсыз бөтенләй йөреп булмый. Кайбер кешеләр хәтта түбәгә үк менеп утырган. 3 сәгать чамасы утырам инде, яшелчәләр бөтенесе су астында калды. Өйгә кадәр су керде. Бакчалар, ишек алары барысы да су астында кала. Назика Кагуашвили иртәнге сәгать 6-да эшкә барырга дип торган, әмма аздан гына агып китмәдем ди. Комната затопила, вся мебель. Бүлмәләр су эчендә калды, җиһазлар йөзеп йөри, линолеум күтәрелде. 6 тавыгым үлде, чыгарып өлгерә алмадык. Песи дә каядыр агып китте. Бистә халкы су астында калуларын яңгыр кыйлары булмау белән аңлата. У нас вся причина идет от ливневки. Безгә яңгыр кыйлары эшләргә ышандырдылар, әмма ул ясалмады. Яңгыр яуган сайын менә шушындый күренеш. Бүген иртән Казанда 29 мм явым төшем ява, бу айлык норманың 40% ди синоптиклар. Предстоящие сутки ситуация пока существенно не изменится. Якын көннәрдә генә хәл үзгәрмәячәк. Эссе һава торышы көтелә. Урыны белән кыска вакытлы яңгыр, яшен һәм хәтта боз явуы мөмкин. Синоптиклар бу ялларда тагын яңгырлар булачак дип кисәтә, шуңа ерак юлларга чыкмаска киңәш итәләр. Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Данил Килатов, Яңа Гасыр каналы. Казан урамнарын ни дәрәҗәдә су баскан, хәзер без сезнең игътибарга берничә видеода тәкъдим итәбез. Социаль челтәрләрдә аларны меңләгән кеше карый. Бу кадрлардан барысы да сүзсез дә аңлашыла.
Ауыл хезмәтчәннәре Агроволга халыкара күргәзмәсеннән мөмкин кадәр файда алсыннар иде. Бүген агросәнәгать күргәзмәсен ачу тантанасында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Анда Россиянең 40 төбәгеннән 300 авыл хуҗалыгы оешмасы катнаша. Рөстәм Миңнеханов бирде авыл хуҗалыгы тармагындагы яңа технологияләр белән танышты. Үсемлекчелек, терлекчелек, ветеринария, орлыкчылык өлкәләрендәге инновация сулларын да карады. Республикада бүген кайсылары бигрәк тә актуаль соң? Рания Абдрахманова тулырак. Һәммәгезне менә бүгенге зур тантанада сәламлыйбыз. Агроволга күргәзмәсен Рөстәм Миңнеханов игелекле һәм файдалы җыен дип атады. Биредә 300-дән артык оешма үз продукциясын тәкъдим итә. Агроволга — это федерального уровня очень серьезное мероприятие, которое базируется на таком празднике День поля. Сегодня это и образовательное, это и инновационная, это и соревновательная площадка с выставочным прекрасным комплексом. Я хотел бы поблагодарить каждого нашего партнера, который прибыл сюда, пожелать нашим коллегам, селянам максимально использовать сегодняшнюю площадку. Федераль кунаклар эшлекле программа һәм зурлыгы буенча Агроволганы дөнья күргәзмәләре белән чагыштырды. Позвольте мне от имени нашего министра. Сезне министр Дмитрий Николаевич Патрушев исеменнән котлыйм. Агроволга масштаблары буенча зур аграр күргәзмәләргә охшаш. Һәр төбәк тә авыл хуҗалыгына мондый игътибар бирми. Кунаклар экспозиция белән якыннан таныша. Иң беренчеләрдән булып үсемлекләрне эшкәртү өчен ашлама җитештерүчеләр янына киләләр. Татарстандагы корылык шартларында бу иң әһәмиятле өлкәләрнең берсе. Аммоний заводы 3 төрле ашлама җитештерә. Карбамид, аммиак катнашмасын Татарстанның 10 районында файдаланалар инде. Вот здесь у нас представлен ряд опытов. Менә бу тәҗрибә мәйданы. Беренче түтәлгә бөтенләй ашлама кертелмәгән. Икенче һәм өченчедә селитр белән карбамид, тик алар гранулы кыяфәтендә кертелде. Менә булары сыекча формасындагы карбамид, аммиак катнашмасы белән эшкәртелгән түтәлләр. Алга таба авыл хуҗалыгы техникасы янына узалар. Алар монда 350-гә якын. Әлеге трактор, комбайн һәм төрле җайланмаларны 57 җитештерүче һәм сатучы тәкъдим итә. Күргәзмәдә тәкъдим ителгән товарлар белән кызыксынучылар чыннан да күп. Мисал өчен, менә бу трактор яки менә бу комбайнга гына күз салыгыз, аларның инде тәрәзәләренә сатылган дип язып та куелган. Бу исә авыл хуҗалыгы техникасына ихтыяҗ зур дигән сүз. Аерым игътибар су сиптерү җайланмаларына. Булары әйтик Казан су агрегаты. Казан су сиптерү техникасы заводында елына 50 шушындый комплекс ясала. Алар 100 гектар җиргә су сибергә мөмкин. Татарстанның барлык районнарында диярлек мондый техника бар, тик аз күләмдә. Орошение актуально всегда. Су сиптерү һәрвакыт кирәк. Быел бигрәк тә әйтик күп еллык үләннәр уңышын су сиптергән очракта 2 тапкыр арттырырга мөмкин. Күргәзмә үзәге эчендә барган утырышларда авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәрен аграр тармакның иң яңа технологияләре белән таныштыралар. Казан дәүләт аграр университеты үсемлекчелектәге техника буенча махсуслаша. Хәзерге вакытта җирдә дым саклап калу буенча эшлибез. Җир эшкәртү машиналары бик күп, кич куела аларның конструкцияларын, төзелешләрен үзгәртү буенча. Бу атнада Татарстанның 38 районында корылык сәбәпле гадәттән тыш хәл режимы игълан ителде. Әлеге районнар өчен күргәзмәдә тәкъдим ителгән инновацияләр бигрәк тә актуаль. Исемлеккә ул безнең Актаныш районында керә. Әле бу көндә бездә бер тамчыда яңгыр төшкәне юк. Монда бөтен ахыры заман техникасы, яңа безнең сортлар. Агрокүргәзмә кысаларында Татарстан кулланучылар берлеге бүлекләренә яңа автолавка ачкычлары да тапшырылды. Быел кулланучылар берлеге системасына нигез салынганга 105 ел. Иртәгә аларның һөнәри бәйрәмнәре. Автолавкалар республиканың ерак авылларында яшәүчеләргә азык-төлек һәм көндәлек кирәк-яраклар илтү өчен кирәк. Ишесе көнне безнең кооперация көне шул күңелдән һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Эшләрегездә уңышлар булсын. Әлбәттә, авыл халкына хезмәт күрсәтү, сәүдәме, заготовкамы, бүтәнеме, ул бик кирәк хөкүмәт өчен. Агроволга күргәзмәсе әле иртәгә дә эшли. Рания Абдрахманова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Югары сыйфат ышанычлы оешма үсемлекләрне саклау чараларын сату күләме буенча Россиядә беренче бишлектә торалар. Сүз Шанс компанияләр төркеме турында. Алар 2004 елдан бирле авыл хуҗалыгы өчен үсемлекләрне саклау препаратлары сата. Продукцияләрен Агроволга күргәзмәсендә дә тәкъдим иттеләр.
Менә сезнең алда шанс препаратлары белән эшкәртелгән безнең букыр. Арпа, быдай, кукуруз, көнбагыш. Шанс Enterprise заводында җитештерелгән саклау чаралары бөтен үсемлеккә файдалы. Шанс компаниясендә бүгенге көндә 80-дән артык төр үсемлекләрне саклау чаралары буенча препаратлар бар дип әйтергә кирәк. Алар барсы да безнең менә шушы Татарстанда игелә торган авылҗалык культураларында кулланыла. Шанс оешмасы үсемлекләрне саклау чаралары базарында инде 17 ел эшли. Былтыр Липецк өлкәсендә үз заводларын ачканнар. Ул игеннәрне химия юлы белән саклаучы сыекча җитештерә торган Европадагы иң зур предприятиеләрнең берсе. Куәте елына 50 миллион литр. Шанс компаниялар төркемендәге вәкилләрдә Татарстанда 50-дән артык хуҗалык белән хезмәттәшлек итә. Компаниянең үсемлек саклау чаралары югары биологик нәтиҗә күрсәтә. Безнең белән хезмәттәшлек итүчеләр шанс препаратларын унышын шип үләннәренә, корткыч һәм авырлардан саклавын яхшы белә. Шанс оешмасы сыекчалары дөнья стандартларына туры килә. Алар үсемлекләрне саклау безнең профессия дигән шигар белән эшли. Владимир Путин федераль җыенга юлламасы вакытында балаларга вәгъдә иткән бер тапкыр бирелүче 10 мең сумны август аенда түли башлыйлар. Президент бүген шул хактагы указны имзалады. Акчалар 6 яшьтән 18 яшькәчә балаларга бирелә. Моннан тыш ул 18-23 яшьләрдәге мөмкинлекләре чикләнгән укучыларга да каралган, тик барысына да түгел, гомуми белем алучыларга гына. Әлеге түләүне алу өчен бу елның 1 ноябренә кадәр пенсия фондына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Акчалар декабрьгә кадәр күчереләчәк. Республикада ковид белән авыручылар саны арта, соңгы атнада үсеш 14%-ка, прививка ясатучыларда күбәя. Моның белән бәйле рәвештә вакцина алу өчен алдан язылып куюда кирәк булуы мөмкин дип фаразлый Сәламәтлек саклау министрлыгы белгечләре. Авыручылар саны артканлыктан Татарстанда өстәмә чикләүләр кертелмәсме? Прививка ясатып та ковид юктыручылар бармы? Булса, сәбәп нидә соң? Белгечләр җавабы Гөлназ Сайфетдинова материалында. Мин инде эштә вакцина ясаткан идем, хәзер ирем килде. Сулыш алырга да вакытыбыз юк. 7:30 тотынабыз без. Берсе китә икән, икенчесе килә, или даже кучками 5-6 кеше менән дә чиратта булып ала. Республикада ковидка каршы вакцина ясатучылар саны арта. Көн сайын 15-20%-ка. Инде киләсе атнадан вакцина ясатырга теләүчеләргә көтәргә дә туры килергә мөмкин дип фаразлый белгечләр. Запас вакцины недельный, он пополняется. Вакцина запасы бер атналык, ул тулылана, әмма көтеп торучылар исемлекләре дә булдырылырга мөмкин. Хастаханәгә беренче килүдә үк вакцина ясата алмавыгыз бар. Прививка салдыру пунктлары 150, аларның берсендә вакцина бар, икенчесендә булмаска мөмкин. Кайтаруга да вакыт китә. Бүгенге республикада 560 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Узган тәүлектә ковидка каршы беренче дозаны 14234 кеше ала. Шәршәмбе белән чагыштырганда 2000гә күбрәк. К сожалению, мы не можем это связать с тем, что Кызганыч, әле кешеләр моны сәламәтлек өчен кирәк булуын аңламый да. Вакцинаны Мәскәүдә ресторанга кертмәсләр. Краснодар краена ялга барып булмас дип ясаталар. Халык барыбер аңлар дип уйлыйм. Вакцина бит ул үлем очрагыннан 100% саклый. Авыруның катлаулануына китерми. Пандемиядан чыгуның да төп юлы. Вирусның мутациясе тукталсын өчен вакцина ясату кирәк. Антитенчикләр барлыкка килсен өчен вакцинаны 2 дозада алырга кирәк. Моны белеп тә җитди карамаучылар бар. Вместе с тем есть люди, которые не пришли на вторую вакцинацию и Республикада 11 мең кеше вакцинаның икенче дозасын алмаган. Кирәк санамыймы, вакыт тапмыймы, циклны тулаем узарга кирәклеген искәртәсем килә. 2 вакцина гына ышанычлы иммунитет булдыру мөмкинлеге бирә. Бүген без икенчесен ясатучылар өчен дозаларны саклап торабыз бит. Республикада вакцина ясаткач авырган 14 кеше теркәлгән. Моңа да гаҗәпләнергә кирәкми ди табиблар. Прививка не является полной защитой. Прививка вирустан тулысынча сакламый, син авыру белән очрашка ширли башларга мөмкин. Бу иммунитетның җавабы, вакыт кирәк. Прививка бит скафандрда битлектә түгел, ул эчке саклану механизмы. Әник вакцина ясатканнарга да битлек киергә кушалар, чөнки антитенчикләрең булып, үзең ширләмәсәң дә башкаларга вирусны тарата аласың. Авыручылар арта соңгы атнада 14%-ка үсеш әле дәвам итәчәк дип фаразлыйлар, чөнки авырмаучылар вирусны кичереп тә инде иммунитеты беткәннәр, прививка ясатмаучылар күп, миграция да арта. Татарстанда өстәмә чикләүләр турында сүз бармый, хәзер таләпләрне катгыйландырган төбәкләр үз вакытында булган чикләүләрне иртәрәк алган иде ди Любовь Авдонина. Республика ул чакта ашыкмады. Белгечләр вирусның катлаулана баруында таный, әз генә салкын тию билгеләре булса да, табиб чакыртырга кушалар. Хәл начараюын көтәргә кирәкми. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.
Соңғы тәулектә Россиядә ковидтан тагын 679 кеше үлгән. Пандемия башланганнан бирле бу иң күбе. Коронавирус йоктыручылар ил буенча 23 меңнән артык, Мәскәүдә 6893 очрак теркәлгән. Мәскәү өлкәсендә 2000 ярымлап авыручы, Санкт-Петербургта 1600-дән күбрәк. Татарстанда да коронавирус йоктыручылар арта. Соңгы тәулектә 41 кешегә ковид диагнозы куелган, аларның 14-е хастаханәдә, 27-се өйдә дәвалана. Республикада коронавирустан тагын 4 кеше үлгән, 3 хатын-кыз һәм 1 ир-ат. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Мәскәүдә урбанистлык форумында катнашты. Ул Зарядье паркында уза. Форумда халык өчен уңай шартлар булган шәһәрләр, төбәкләр һәм илләр үрнәге тәкъдим ителә. Татарстан президенты чарада спикер буларак чыгыш ясый. Форум барышында республика җитәкчесе шулай ук биредә оештырылган күргәзмәне дә карады. Анда ул Мәскәү тәҗрибәсе белән танышты һәм тренажер велосипедта йөреп карады. Рөстәм Миңнеханов инфраструктура өлкәсендә алгарыш, территория үсешендә зур проектлар темасына багышланган форумның пленар утырышында Татарстан тәҗрибәсе турында сөйләде. Парк һәм скверларны төзекләндерү, Казан, Ярчаллы һәм Әлмәт шәһәрләре үсеше, ил күләм проектлар, социаль һәм транспорт инфраструктура алгарышы бу башкарылган эшләрнең берничәсе генә. Мы хотим создать крупнейшую в нашей стране экосистему прибрежных парков, которые объединяют 150 километров пешеходных и веломаршрутов. Самих парков на Казанке будет 12, каждый из них будет уникален. Это позволит почти 50% жителей нашей столицы получать парк у реки в шаговой доступности. Сулыкларның тирә яны гына түгел, төпләре дә чип-чиста булырга тиеш. Республиканың Рус география җәмгыяте бу эш белән инде күптәннән шөгыльләнә. Бүген Түбән Кама каласының Каракүл төбен чистарттылар. 60-тан артык волонтер тирә ягын җыештырды. Әлеге чараның әһәмияте һәм Каракүл төбендә ниләр ятканын Илшат Әюпов та күреп кайтты. Светлана Родченко әлгі шөгыленә моннан 5 ел элек алына. Кичкенәдән су астында йөзү турында хыялланган. Хәзер ул тормышка ашып, яшәү рәвешенә әйләнгән. Для меня Мине экология проблемасы борчый. Аны яхшыртырга тырышуны үземнән бурыч дип саныйм. Әлеге чараны Рус география җәмгыяте оештыра. Алар республика сулыкларына чыгып, елга күлләр төбен чүптән арындыра. Бүген бирегә 8 аквалангчы килгән. И с каждым годом все меньше и меньше мы мусор собираем. Без елдан-ел чүпнең азая баруын күзәтәбез. Әлеге хезмәтне күргән кешеләр үзләре артыннан җыештыра башлыйлар. Роберт. Аквалангчылар инде киенеп, әзерләнеп бетте. Хәзер алар Каракүл төбенә юл ала. Аквалангчылар күл төбен иңләгән арада яр буенда эш кайный. 60-тан артык волонтер шәһәрнең төрле оешмаларыннан җыелган. Алар яр буе агач араларындагы чүпне җыя. Сегодня очень много людей пришли. Биредә оешма эшчеләре, студентлар, укучылар, төрле яшьтәге кешеләр җыелды. Бу чарада бик теләп катнашабыз. Менә инде су төбеннән беренче табышлар да чыга башлады. Күргәнемчә ул нинди пластик материал, кысла һәм кемнеңдер йөзеге. Кыслалар чиста суда гына яши ала, димәк биредә хәл начар түгел. Кысланы шунда ук суга җибәреп, аквалангчылар күл төбен чистартуны дәвам итә. Мондый чараны Рус география җәмгыяте республиканың теләсә кайсы сулыкларында үткәрергә әзер. Түбән Камадан Илшат Әюпов, Петр Греков, Яңа Гасыр каналы. Казанда яңгыр яуганнан соң 10 катлы йортны су баскан һәм халык утсыз калган. Электр розеткаларына суга тишек түбә өчен кем җавап тотар? Бу йортта яшәүчеләргә зыянны капларлар микән соң? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Юл иминлеге дәүләт инспекциясе оешканга 85 ел. Бу истәлекле дата уңайыннан Татарстан премьер-министры әлеге өлкәдә эшләүчеләрне бәйрәм белән котлады. Алексей Песошин билгеләп үткәнчә, автоинспекторларның осталыгы һәм яңа технологияләрне уңай файдалану нәтиҗәсендә 2014 елдан башлап Татарстанда юл транспорт һәлакәтләре һәм анда зыян күрүчеләр саны кими бара. Премьер-министр бүген инспекторларга һәм хезмәт ветераннарына дәүләт бүләкләре тапшырды. Юл иминлеге сагында торучыларга киләчәктә дә уңышлар, хезмәтләрен намус белән башкаруларын теләде. От имени президента Республики Татарстан Рустама Гурьевича Миңнеханова. Татарстан президенты һәм шәхсән үз исемемнән сезнең ведомство уешуга 85 ел булу белән котлыйм. Хезмәткәрләр алдында һәр чак бер бурыч тора. Ул юл хәрәкәтендә иминлек һәм кеше гомерләрен саклау. Бу һәр көнне башкарыла торган җитди хезмәт.
Бүгін Бірдәм Россия Төбәк саяси советі президиумы 19 сентябрьда узачак Дәүләт советына өстәмә сайлауларда депутатлыкка кандидат тәкъдим иттеләр. Күпчелек ТАНК профсоюз оешмасы рәисе Ринат Сибгатуллин өчен тавыш бирде. Утырышта республикада халыкны кабул итү бүлмәләренең эш нәтиҗәләре турында да әйтелде. Беренче ярты елда 1287 мөрәҗәгать каралган, 75%-тан артыгына ярдәм иткәннәр. Минем депутат порталына да сайлаучылардан хатлар күбрәк килә башлаган. Узган ел нәтиҗәләре буенча 80%-тан артык гозерләр уңай хәл ителгән. Бүгін Казанда хезмәт батырлыгы шәһәре исеме алуына нәкъ 1 ел. Бу даты уңайыннан Дәүләт советында күргәзмә ачылды. Ул Бөек Ватан сугышы чорында завод-фабрикаларда хезмәт иткән тәэсирнең тырыш яшьләренә багышлана. Экспозицияне Татарстан яңа гасыр иҗтимагый хәрәкәте тәкъдим итте. Җыелышта Бөек Ватан сугышы турында чын дөреслекне сөйләргә кирәк дип фикер алыштылар. Хәзер кайбер илләрдә икенче бөтен дөнья сугышы нәтиҗәләрен үзгәртеп күрсәтергә тырышалар. Совет халкының фашизмны җиңүгә керткән өлешен юкка чыгарга теләүче аерым төркемнәр дә барлыкка килә. Яшь буынга чын барлыкны җиткерү буенча яңа проектлар, архивлар, музейлар белән хезмәттәшлекне көчәйтү кирәк дигән фикерләр дә яңгырады. Хезмәт белән яуланган җиңү темасына видеороликлар конкурсы игълан ителде. Сугыш вакытында яшьләр күрсәткән батырлык бүгенге буынны тәрбияләүдә үрнәк булырга тиеш. Где-то в нашем обществе не хватает того, чтобы мы не только по траурным дням 80-летия начала войны этот вопрос поднимали, а в обыденной жизни, в школах, в вузах нашей республики говорили о том поколении молодежи, для которых это война целая история. И это было очень тяжелое время для страны, и мы это поколение должны являемся отдать им дань уважения, признательность и рассказывать молодежи, воспитывать на примере молодых людей того периода. Аның һәр картинасы галәмгә алып китә. Бүген смена заманча сәнгать үзәгендә бөтен дөньяга танылган акварель устасы Дима Ребусның күргәзмәсе ачылды. Татарстанда туып үссә дә, бу аның туган ягында әле беренче экспозициясе. Рәссамның эшләре инде чит илләрдә дә казаныш таба. Бүген биредә 7 ел эчендә иҗат иткән 31 картинасы тупланган. Күргәзмә ачылышында Татарстан президенты аппараты җитәкчесе Әзгат Сафаров белән мәдәният министры Ирада Аюпова да катнашты. Үзенчәлекле Ребус ачышырышын Чулпан Касыймова да күреп кайтты. Оборот вот этого молодого человека. Дима Ребусның барлык картиналарында да уйлап чыгарылган ике персонаж хакимлек итә. Автор аларны Ребус һәм Эден дип атый. Бөтен галәм буенча сәяхәт итәләр. Ребусның күзләрендә йолдызлар чагылышы, кулындагы кызыл пистолет белән атып, үзенең караңгы мөхитенә яктылык исти. Биредә аңа бик күп мөмкинлекләр ачыла. Он олицетворяет вообще космос. Бу картиналарның барысында да галәм чагылышы. Эден ул өченче кеше карашы. Мин аны мультфильм герое итеп сурәтләдем. Бала буларак аны шулай күрәм, чөнки үз эшләремдә ниндидер яңалык кертергә тырыштым. Дима Шаллы датуа рәсем ясауга булган сәләтен күреп, әти-әнисе аны кичкенәдән сәнгать мәктәбенә биргән. Мәскәүнең сәнгать институтын тәмамлый. Беренче шәхси күргәзмәсе 2011 елда Мәскәүдә оештырыла. Соңыннан Петербург, Берлин, Бельгия һәм Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә. Картиндагы мөхит чынбарлыкка үрләшенки күргәзмәләр залы да табигатьне хәтерләтә. Аяк астындагы салам һәм Татарстан кырларыннан җыелган ашлык бәйләмнәре һәм бу юкка түгел, чөнки рәссамның әле бу Татарстанда беренче күргәзмәсе. Я создавал выставку. Туган ягымда оештыргач, аңа булган мәхәббәтемне бина эченә кертергә булдым. Республиканың байлыгы ул кырларында чагыла. Оештыручылар әлеге композицияны кызу кояш астында 10 көн җыйды. Әлеге күргәзмәне Казанда уздыруны Камилә Шәймиева тәкъдим иткән. Мы познакомились 2 года назад. Без Дима белән 2 ел элек Лондонда таныштык. Аның кайдан икәнлеген сорагач, ул үзенең Татарстандагы бер кечкенә шәһәрдән булуын әйтте. Мин аңа республикада күргәзмә оештырырга тәкъдим иттем. Аның сәләтен бар кеше дә белергә тиеш. Рәссам акварель техникасы белән эшли, химик ремәләрдә куллана. Буларны бергә кушу һәм теләгән нәтиҗәгә ирешүгә бик күп вакыт китәде. Шуңа бер юлы берничә картина эшләргә туры килә. Ребята, татарстанцы. Безнең Татарстан егете әле яшь булуына да карамастан шундый фәлсәфә акыл белән эш итә. Аны үзенең картиналары аша җиткерә дә белергә кирәк бит әле. Эшләү техникасы да кызыклы. Монда без күрәбез кешенең фикере нинди нәрсә ул кешеләргә әйтергә тели. Күргәзмә смена заманча сәнгать үзәгендә 12 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Шулпан Касыймова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Берничә елдан Россиянең футбол буенча хатын-кызлар җыелма командасында Казан кызлары да булыр мөгаен. Башкалада без уенда дип аталган үзенчәлекле проект башланып китте. Россия футбол берлеге 12 яшькә кадәрге кызлар өчен футбол буенча бушлай күнегүләр уздыра. Проектның максаты гүзәл затлар арасында әлеге спорт түрен популярлаштыру.
Амелия Гарифуллинага 7 яшь, курчаклар белән уйнап ялыккан да футбол белән шөгыльләнә башлаган. Хәзер ул көндәшеннән тупны да ала белә, голлар да кертә, кайчакта хәтта күрше малайларын да уздырам ди. Все мальчики, но они говорят, что просто слабо. Ну, я потом им сказала, что главное это не победа, а участие. Амелия кебек 5 яшьтән 12 яшькә кадәрге кызлар көн саен Казанның Искәндәр футбол регби манежында җыела. Футбол буенча мондый күнегүләр Россия футбол берлегенең яңа проекты. Максатлары кызлар арасында әлеге спорт төрен популярлаштыру. Футболны егетләр спорт төры дип кенә әйтмәс идем. Россиянең футбол буенча хатын-кызлар җыелма командасын гына алыйк. Алар Европа чемпионатына чыктылар. Футболга килгән кызлар үзләрен яңа яктан ача. Бушлай күнегүләр Россиянең 5 шәһәрендә тормышка ашырыла. Волгоград, Екатеринбург, Түбән Новгород, Ростов-Дон спорт башкаласы буларак Казанда читтә калмаган. Күнегүләрдә катнашу теләген белдереп, инде 100дән артык гариза килгән. Мне нравится, когда я забиваю голы, мы с командой передаем пас друг другу. Мы дома играем. Я с друзьями еще играю на улице. Мне футбол нравится, потому что можно забивать голы. Яшь спортчыларның төп җанатарлары әти-әниләре һәм әби-бабалары. Алар фикеренчә, җәйге яллар вакытында футбол менә дигән шөгыль. Компьютерны телефон алдында утырганчы бит шушы хәрәкәттә бәрәкәт дип. Әтисең дә үзе дә футбол белән бик шөгыльләнә. Кызының да шул хәтлек өметләнеп биргә булды. Проектка теләгән һәр кыз кушыла ала. Моның өчен сайтта теркәлү узарга һәм күнегүләргә килергә генә кирәк. Дәресләр яшьләренә карап 2 төркемгә бүленгән. Күнегүләрне уздыручы тренерлар махсус укыту узганнар. Чемпионат Европы сейчас вот идет, не смотришь? За чемпионатом Европы сейчас не следишь, значит? Нет. Кызлар футбол буенча Европа чемпионатын карап бармый, әмма тренерлары сүзләренә караганда биредә алар үз холыкларын да формалаштыра. Кемдер егыла икән, барсы да бергә аның янына җыелалар. Менә шулай чын төркем барлыкка килә дә инде. Я кричу гол. Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа шкаф купе кирәк икән, сызмагыз Данил Мастерга, кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бары тик июль азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Шкаф купеның эшде проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайда аязучан болытлы һава, яңгыр явачак 25 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада болытлы, явым-төшемнәр, температура 26 градус. Төньякта Актаныш, Шәгырҗи, Менделеевскида алмашынучан болытлы һава, явым-төшемнәр, җылылык 25 градус. Төньяк көнбатышта Арча Кукмара Балтачта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, температура 23 градус. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, шулай ук яңгыр явачак 26 градус җылы. Чистая Нурлатмады Ширмешәндә явым-төшемнәр көтелә, температура 24 градус. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Аркадагы авырту юкка чыгарга мөмкин. Оксана Кузина умыртка баганасын даулау буенча операциясыз технология авторы. Хәтта бу сирне дә теләсә кайсы яшьтә операциядән башка бетерергә була. Бернинди дә фокуслар түгел, бары тик алдынгы технологияләр генә. Доктор Оз. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, кыска вакытлы яңгыр явачак, көндез 24-26 градус җылы. Җил көнчыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кырытыныш. Бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырдым. Киләсе очрашларга кадәр.